Bulgar tuğan til programması тәүге тапқыр биләрдә үткәрелә. Мәдәни, уку-укыту, спорт программасы барысы да төрле төбәкләрдән һәм районнардан җыелган сәлкешләр өчен. Аеруча уку-укыту программасына күз салсак, балалар беренче көнне тел белеме буенча тест узып, үзләренең татар теле дәрәҗәсен беләләр һәм киләсе көннәрдә укытучылар белән үз белемнәрен, гыйлемнәрен үстерәләр. Кызыклы һәм файдалы остаханәләр дә безнең катнашучылар өчен оештырыла. Гарәп каллиграфиясе, тарих, милли хәндмейд һәм күп башка төрле безнең укытучылардан һәм белгечләрдән тәҗрибә уртаклашу чаралар. Хореография, вокал, сәхнә белән бәйле барлык юнәлешләр дә безнең балалар өчен ачык, аеруча спортсменнар өчен. Әмма бу нукта түгел. 19 июнь көнне Болгар туган тел 2-нче сменасында һәм Junior Skills диләр форумда кабат күрешербез.